Шыта авылынан Меңнулла Абдуллин күп еллар өретеп ябыштыручы булып җирле хуҗалыкта эшләгән. Пенсиядә дә тигү торырга уйламый. Бүген аның зур гына шәхси ярдәмче хуҗалыгы бар. Һәрвакыт хәрәкәттә, табышы да яхшы ди ул. Прекрасно. Штан, конечно, рахат. Эш эзләп йөрисез бер кая китеп. Бер кая китәсез, менә авылда шундый прекрасно. Бүтәнсен асрага алды. Акчасы да керә, бүтәнсе үзебезнеке. Бүген Абдуллиннар гаиләсе шәхси хуҗалыгында 9 савым сыеры асрыйлар. Алар өчен азык та үзләре әзерли. Күп эштә балалары булыша. Әйтергә кирәк, алар 5 бала тәрбияләп үстергәннәр. Район һәм авыл җирлеге дә ярдәм күрсәтә. Республикадан 200 мең сумлык субсидия алганнар. Районнан савым аппараты. Бүген азык өчен бирелә торган субсидия көтәләр. Җәй көннәрендә 60 литрга кадәр сөт савалар. Кышын әзрәк әлбәттә. Продукцияны үзләре Казанга алып барып саталар. Sütni yaratалар, бик яратып алалар. Тәмне диләр, көн сайын менә һәм әле баягына да шалтыраттылар. Киләсезме, миңа шул кирәк, миңа каймак кирәк, миңа сөт кирәк. Аллага шөкер, клиентларым байтак. Аллага шөкер. Барлыгы районда шәхси ярдәмче хуҗалыгы булган 12 меңгә якын гаилә бар. Узган атнада шуларның кайберәүләре администрациядә үткән киңәшмәдә катнаштылар. Биредә шәхси хуҗалыкларга ярдәм күрсәтүнең комплекслы программасы буенча фикер алыштылар. Один из таких предложений – это в первую очередь оказывать на сегодняшний день помощь тех людям, у которых уже имеется поголовье. То есть эти люди уже знают, что такое корова, знают, как с ней обращаться, знают, как эту продукцию реализовывать, как можно, что нужно на рынке делать. Дәүләт ярдәме әле эшен башлап җибәргән шәхси авыл хуҗалыгы җитештерүчеләренә дә күрсәтеләчәк. Республика дәрәҗәсендә генә түгел, районда бүген яңа программа эшлиләр. Мы предлагаем возмещение еще 50 тысяч рублей за приобретение коровы. Эта программа будет для тех граждан, которые имеют 3 и более коров. Районда шулай ук савым аппаратлары бәясен кайтару буенча программа эшләп килә. Сыерларда лейкоз авыруы табылган хуҗалыкларда ярдәм алырга мөмкин. Узган елда мәсәлән 5 гаилә әлеге программа белән файдаланган, ә 17 кешегә савым аппаратлары бәясен кайтарып биргәннәр. Әлеге очрашуда катнашучылар дәүләт ярдәме буенча тәкъдимнәрен һәм теләкләрен белдерә алды.